Сәлам дуслар. Бу урын белән таныш булган кеше бу көне белә. Бу Түбәтәй. Ул Казанда татар уникаль ашлары кафесы. Монда сез татар ашларының төрле ризыкларын заманча интерпретациядә ашый аласыз. Кысты бургерлар 19-дан артык төр, шәк-шәк, шәй, ашлар, салатлар һәм бәлешләр. Барысы да хәләл. Намаз укый өчен намаз бүлмәсе бар. Игътибар! Якын арада Пушкин урамында яңа ресторан Түбәтәй ачылачак. Хәзер ремонт эшләре бара һәм тиздән бу җылы урын Кольцо сәүдә үзәге янында кунакларын сөендерәчәк. Шәһәрнең якты кичке утлары күңелле атмосфера тудырачак. Бу урынга хәзер генә барасым килә. Сез ничек уйлыйсыз?